Эфирда Саба дулкыннары телевидениесі. Хайырлы кеш, исәнмісіз. Язғы кеште сізге атна информацион программасын тәқдим итәбіз. Узып барушы атна алып келген яңалыклар хакында безнең иҗат төркеме әзерләгән материаллардан белерсез. Алар хакында кыскача. Туристлар маршрутына кертелгән Саба җирендә кунакларны кабул итәр өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. Юл хәрәкәтенең яшь инспекторлар отряды 50 еллыгын билгеләп үтә. Районда Талант Фест фестивале старт алды. Тормыш ямле гүзәл затлар белән бу атнада 8 март халыкара хатын-кызлар көнен билгеләп үттек. Әлеге уңайдан район мәдәният йортында бәйрәм чарасы узды. Бәйрәмгә махсус хәрби операцияга мобилизацияләнгән ир-егетләрнең, хәрбиләрнең тормыш иптәшләре, әниләре, төрле гуманитар ярдәм оештыруда актив катнашкан хатын-кызлар чакырылы иде. Сәхнәдә район башлыгы Раис Миннаханов гүзәл затларыбызга бәйрәм котлавы ирештерде. Сез булдырасыз Рөстәмне. Тормыш әнидән кадерле юк, шулай бит. Без бу дөньяда булмасак. Аның артында да күпме хезмәт. Инде без күрдек, кеше беренче хатын-кызның үз вазифасы инде ул гаилә. Гаиләдәге балалар һәм инде өстәмә эш. Кем файда? Һәм инде үз эшен яраткан кеше дөрестән дә булдыра. Әле булдырганны да күрсәтә белдерә кирәк. Күрсәтә белү, ул тәрбия бирү, бүтән гаиләләргә, киләчәк буыннарга. Бәйрәм барышында ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашы республика конкурсының зона этабы, хатын-кыз ана номинациясында җиңүче Әниса Зарипова, хатын-кыз бизнес-леди номинациясында җиңүче Әлфия Галәметдиновага истәлекле бүләкләр тапшырылды. Соңыннан концерт программасы белән Казан дәүләт мәдәният университеты студентлары Гөлназ Солтанова, беренче каналдагы Голос проекты җиңүчесе Сәйдә Мөхәммәтҗанова һәм башка җырчы, уен коралы осталары чыгыш ясады. Икемеңдә 21 елда Россиядә туризм һәм кунакчылык индустриясе илкүләм проекты кабул ителде. Ул асылда 3 федераль проектны берләштерә: туристлык инфраструктурасын үстерү, туристлык продуктларының мөмкинлеген арттыру һәм туристлык өлкәсе белән идарә итүне камилләштерү. Билгеле ки, Татарстан да бу проектлардан читтә кала алмый. Рәис Рөстәм Миңнеханов аның тормышка ашырылуын үз контролендә тота. Безнең Саба җирендә туристлар маршрутына кертелгән. Шул исәп белән районыбызга килгән кунаклар өчен проект кысаларында 10 модульле йорт төзелде. Аларны кулланылышка тапшыру алдыннан комиссия кабул итеп алды. Татарстан Республикасы туризм комитетыннан белгечләрне берләштергән комиссияны район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Куддусов каршы алды. Райондагы эшмәкәрлек юнәлешендәге эшчәнлек өчен җаваплы буларак кунакларны тармактагы мөһим мәгълүматлар белән таныштырды. Алар басып торган биләмә дә эшмәкәр Рифкат Фәхретдинов җирләре. Ул урман аланында үз исеменә 20 гектар җир рәсмиләштереп, ял итү уңайлыклары тудыру максатларында зур төзелешләр алып бара. Аның мәйданнарында чираттагы проект эшләре тамамланган. Ул дәүләттән субсидияләр алып, туристлар өчен модульле йортлар төзи. Туризм һәм кунакчылык индустриясе проектын Россия Федерациясы һәм Татарстан Республикасы бюджетлары финанслый. В целом на реализацию данного национального проекта в Республике Татарстан выделено в 2022 году более 370 миллионов рублей на реализацию 18 проектов по всей Республике Татарстан, в том числе в Сабинском муниципальном районе. Милли проект кысаларында Саба җирендә барысы 10 модульле йорт төзелә. Комиссия аларның һәр кайсының түренә үтеп, башкарылган эш күләме белән танышты. Биредә барлык коммуникацион чаралар үткән. Утлар яна, су килә, җылылык электр белән. 4 йорт 4 кешегә, 6-сы 6 кешегә исәпләнгән. Яшәү өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Ятаклар урын җир белән киендерелгән, бүлмәләр җиһазландырылган. Бәдрәф юыну өчен душлар да сафта. Районыбызга килгән
туристлар шушы йортларга кирип, хәзердән яши ала. Данный проект, он действительно интересен и уникален тем, что его руководитель, создатель, который получил поддержку государства, подходит к этому вопросу комплексно. У него на территории есть и детские площадки, и бани, и бассейны, и ряд других мероприятий, которые позволят действительно получить комплексный продукт от посещения данной территории. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннаханов эшке туризмны үстерү илебез гражданнары өчен туризм продуктларынан файдалану мөмкинлеген формалаштыру төбәкләр эшендә өстенлекләрнең берсе диеп ассызыклый. Һәм бу өлкәдә күрсәткечләр буенча үсеш тә күзәтелә. Ягъни туристлар агымы артуга табан бара. Саба җирендә төзелгән менә мондый йортлар туристларны үзебезгә җәлеп итүнең тагын бер юлы. Дәвам итәбез. Бу атнада юл хәрәкәтенең яшь инспекторлар отряды 50 еллыгын билгеләп үтә. ЮИТ хәрәкәтенең тарихы 1973 елның 6 мартыннан башлана. Алар юл йөрү кагыйдәләрен үтәргә кирәклеген пропагандалый. ЮИТчылар дәүләт автоинспекциясының төп ярдәмчеләре булып тора. 2023 елның май аена кадәр республика мәктәпләрендә мәгълүмати акцияләр үтәчәк. Безнең районда аны Шикши төп мәктәбе башлап җибәрде. Бу укучылар ЮИТның фанатлары, отрядтагы һәр бала юл йөрү кагыйдәләрен яттан белә. Безнең ЮИТ отряды светофор дип атала. Ул отрядта 9 укучы бар. Без ел дәвамында төрле чараларда катнашабыз, урамнарга, рейдларга йөрибез. Безнең җитәкчебез Хананов Илдар Фанисович безне төрле юл йөрү кагыйдәләренә өйрәтә. Юл йөрү кагыйдәләрен гел истә тотыгыз. Монда эшләү дәврендә инде мин ЮИТ отряды белән җитәкчелек иттем. Һәм инде эшләгән аралыкта менә шул без катнаштык төрле конкурсларда, төрле ярышларда. Инде аның берсе атала безопасное колесо дип. Анда катнашканда без инде башта беренче унлыкка кергән булсак, аннан соң һәр елны яхшырттык үзебезнең эшләребез яхшыланды. Инде шулай итеп беләктек 4-леккә, аннан соң алдык һәм кирдеген призовой урыннарга. Инде менә узган елда алдык 3нче урын, алган идек, аңа шалдык 2нче урын. Инде безнең шулай ук бирелде сәпит, велосипедта йөрибез яңа. Яхшылап әзерләгән тырышабыз. Безнең монда зур көч бирә, зур ярдәм итә безнең коллегаларыбыз, укучыларыбыз, администрация, мәктәп администрациясе. Һәм инде шулай ук безнең бүтән мәктәп тәнми коллегалар дагын бик зур ярдәм итәләр. Шулай ук без һәр вакытта эшебез ГАИ хезмәткәрләре белән алар безгә килеп аңлату эшләре алып барыла. Инде һәр юлларга чыгып, балалар белән, башлангычлар белән эшлибез. 2020 елдан башлап ЮИТ отрядларының педагог җитәкчеләре акчалата премия белән стимуллаштырыла. Укучылар ЮХИДИ хезмәткәрләренең ярдәмчеләре, рейдларда катнашалар, юлларда профилактика эше алып баралар. Хәрәкәт эшчәнлеге бушка китмей. Бик күпләр авария корбаны булмый калган өчен аларга бурычлы. Шикши ЮИТчылары авылның Акчарлак балалар бакчасында да еш була. Безнең класс инде яшь инспекторлар отряды булып тора. Без инде отряд белән һәр даим шушы балалар бакчасына кирип шөгыльләр үткәрәбез. Балаларга аеруча иң кызыгы инде пазллар җыю, табышмакларга җавап бирү. Һәм инде шулай ук без аларның сорауларына җавап бирергә тырышабыз, бергә сорауларга җавап эзлибез. Минем әйтәсем килә инде юл йөрү кагыйдәләрен кечкенә яшьтән өйрәнергә кирәк. Кече яшьтәге балалар аеруча табышмакларга җавап эзләргә, юл билгеләреннән пазл җыярга ярата. Хәрәкәтләр булмасын дип теләйдер һәрбер йөрәк. Шуңа күрә йөргәндә бик сак булырга кирәк. Бүгенге көндә республика буенча 19 мең укучыны берләштергән 1500 отряд исәпләнә. Районга килсәк, Саба районына бездә 21 отряд исәпләнә һәм инде шуларда 321 бала шөгыльләнә бүгенге көндә. ЮИТ отрядлары индалар төрле пропагандик эшләр алып баралар, үзләренең яшьтәшләре арасында, кечерәк яшьтәге мәктәп укучылары арасында, зурак яшьтәге мәктәп укучылары арасында, шулай ук мәктәпкәчә яшьтәге балалар арасында төрле чаралар, юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтү эше буенча шөгыльләнү алып баралар. Барлык мәктәпләрдә дәгән эш
актив бара. Бу эш әле бүгенге көн белән генә төгәлләнмәй. Шушы уку елы биткәнче ЮИТның 50 еллыгына багышланган чаралар мәктәп күләмнәрендә узып торачак. Безнең инде киләсе зур конкурс апрель аенда узачак. Имин тәгәрмәч конкурсы һәм барлык ЮИТ отрядларын шушында катнашучы укучыларны бүгенге шушы зур бәйрәм белән чын күңелдән котлыйсы килә. Аларга алдагы шөгыльләрендә зурдан-зур уңышлар, шушындай эшчәнлек алга табадаган дәвамлы булсын иде. Яш инспекторлар җәяүлеләр сукмагында да эшләде. Руль артындагылар белән аралашып, аларның белемнәрен тикшерделәр һәм яктылык кайтаргыч элементлар өләштеләр. Балаларны юлда шулай күрәбез инде без, һәр вакытта юлда йөриләр, юлда эшлиләр. Балаларны сакларга кирәк. Аларны сакламыйча булмый, без олыгаеп барабыз. Шул бәхетле булсыннар, исән-сау йөрсеннәр, сәламәт булсыннар, әти-әниләренә игелек китерсеннәр, яхшы укысыннар, юлларны карап бирсеннәр. Балаларның иҗади сәләтләрен ачу, җыр, биюгә, матур сөйләмгә, кул эшләренә осталыкларын барлау максатыннан зур бәйге уздырыла. Киләсе хәбәребез балалар иҗат үзәгендә үткән Талант фест хакында. Районыбызда Талант фест балалар иҗаты конкурс фестиваленә 2 март көнне нәфис сүз номинациясы старт бирде. Шигырь укучылар конкурсына катнашучыларның барысы да җитди әзерләнгән, искиткеч чыгыш ясадылар, үзләренең осталыкларын һәм башкаруның оригиналлеген күрсәттеләр. Гаҗәп, хыянәтсез, мулла кебек, тәүфыйк иясе, каймак куясыңа. Ни куйсаң да Ишкине юк инде тиясе. Компасы бедные бьются в истерике. Северный полюс в Южной Америке. Южный распался, как менее прочный, на два, на западный и на восточный. Африка сделала сальто-мортале. Дыбом обе Америки стали. 6 март көнне конкурста вокаль җырлау номинациясында катнашучылар чыгыш ясады. Без сезгә уңышлар телибез һәм Талант фестның вокал буенча өлешен ачык дип белдерәм. Әлеге бәйге үз канаты астына иң талантлы, сәнгатьле һәм иҗади балаларны җыйды. Яшь башкаручылар үзләренең дулкынлануларын җиңеп, сәхнәдә музыканы тыя белүләрен күрсәттеләр, сәхнәдә тере һәм эшкерсез булырга тырыштылар. Кояш җылынудан суза җиргә, күз алдымда бере уяна. Сабый бала төсле гаҗәпләнеп, исе китеп карыйм дөньяга. Нинди гүзәл җирем, яшел бишегем, хисапланып туймыйм мин аңа. Дуска түгел дошманга да без Биюченең итәге бии-бии кыскара. Биючегә сүз әйтмәгез, бии-бии ыстара дисәк тә, 9 март көнне бию номинациясында чыгыш ясаган яшь талантлар инде ыстарып та беткәннәр. Килдебәк мәктәбеннән биюче кызлар белән аралаштык. Без бүген сабага Талант фест конкурсына Килдебәк орта мәктәбеннән килде. Биюбезнең ансамбле Бисеринка, җитәкчебез Нихматҗанова Ириләра Илгизова. Биюгә йөрүем бик ошый. Мин физкультура дәресләрендә үземне рәхәтләп хис итәм. Шәмәрдән үсеш лицейның 1нче сыйныф укучысы Әдилә Хөсәенова серле бию дөньясына 1нче адымнарын гына ясый. Ул конкурска әнисе Айгөл белән килгән. Мин бүген килдем конкурска. Татар биен олык биегә. Без бүген 1нче тапкыр конкурска килдек. Кызым 1нче класста укый. Менә бию түгәрәгенә йөри башладык. Җитәкчебез Айгөл Минияровна. Балалар иҗат үзәгенең оештыручы педагогы Гөлия Фәләхова сүзләренә караганда, мондый бәйгеләр балаларга үзара аралашу, дуслар табу өчен менә дигән мөмкинлек. Әлеге фестиваль инде безнең 1нче ел рәттән оештырылып бара. Бу фестиваль төрле номинацияләрдә үтә. Безнең инде
жыр номинациясы, хореография, инструменталь ансамбльләр, вокаль ансамбльләр, шулай ук рәсем сәнгате һәм инде кул эшләре буенча номинацияларда әлеге конкурсыбызны үткәреп киләбез. Быелгы конкурска безнең инде барлыгы 250-дән артык гариза кабул ителде. Бу инде әйткәнемчә төрле номинацияларда. Һәр номинация безнең аерым көнне оештырырга тырышабыз. Балалар бик күп катнаша, бик теләп катнашалар. Районыбызда иҗат белән шөгыльләнүче укучыларыбыз бик күп. Бүген инде менә укучыларыбыз безнең талантлы укучыларыбыз үзләренең сәләтләрен сәхнәдә күрсәтәләр. Барлык номинацияларда да җиңүчеләр беренче эшлектә ачыкланды. Талант фест оештыручылары чын талантлы укучыларга дипломнар, акчалата бүләкләр тапшырды. Җиңүчеләр Саба районы данын республика күләм «Без бергә» дип исемләнгән бәйгенең зона турында яклаячаклар. Бер күрешү, бер гомер. Журналист халкы кешеләр белән аралашудан ям, тәм табып яши. Үткән атнада Мамадыш районы Көмешкүл авылында булган очрашу моның ачык мисалы. Яшәү яме безнең белән дигән исем астында узган концерттан чираттагы сюжетыбыз. Бик җирсеп, үзебезнең ут күршеләребез булган Мамадыш районының Көмешкүл авылына килдек. Сезне бүген сәхнәдә Саба дулкыннары телерадио компаниясе журналистлары котлыйлар. 8 март бәйрәме белән һәм үзләренең күп сәламнәрен җибәрәләр. Көмешкүл авылына күп санлы радио тыңлаучыларыбызның үтенече белән бардык. Сәнгатькә гашык, җыр-моңга мөкиббән кешеләр яши икән биредә. Тумышы белән шушы авылдан булган 5 бала тәрбияләп үстереп, хәзерге вакытта 9 оныкның сөекле дәвәнисе Рәйханә Җиһаншина да шундыйлардан. Әлеге ханым концертларга йөрергә бик ярата. Үзе дә бик матур җырлый. Үзебезнең ансамблебез бар, Мирас дип атала ул. Без 5 үзем шикелле минем яшьтәге ханымнар 8 ел инде менә хәзер Мирас ансамблендә җырлап, биеп йөрибез, бик яратабыз. Клубыбыз бик әйбәт, бик матур, җитәкчебез Рифат белән авылларда концертлар куябыз, спектакльләр сәхнәләштерәбез. Әмма күрмим яуган кырларыны, җитәкләшеп барган парларыны, син бит миңа бүген сөям дидең. Кыш көнендә пешкәне чиям дидең. Халык тамаша залын тутырып килгән. Алар һәр чыгышны көчле алкышларга күмде. Тамашачылар үзләре дә кул кушырып утырмады. Безнең белән бергә җырлады, биеде, кыскасы күңел ачты. Соңгы табак өчен көрәш башланды.
төп мәктәбе директоры Дания Кашапова очрашу концертының тәрбияви мақсатларга да җавап бирүе хакында әйтте. Соба инде безнең өчен бик якын, чөнки без аларның Дулкын радиосын рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Бик яхшы радио, менә дигән тапшыру, менә дигән анда бөтен нәрсә дә бар, тәрбияви дә бар, күңеллелек дә бар анда. Аны искиткеч. Һәм шуңа күрә бүгенге менә чара дагын ул тәрбияви чара. Без бит инде мин мәсәлән шәхсән үзем балалар белән эшләгәч, ул миңа бик тә ошады дип әйтим инде менә ул шундый анда бик күп тәрбия алырга була. Мин балаларны да шәхсән чакырдым. Мәйтәм бүген шушындай чара була. Әйдәгез, килегез дип алар әти-әниләре белән зал тутырып килделәр. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә аларга һәм эшләрендә иҗади уңышлар теләп калабыз. Тагын безнең якларга килсеннәр. Безнең Көмешкүлдә чыкмый берәү дә. Атнасына 6 кияүгә. Гомер дусты, даими яр кирәк. Әсмәбикә, җаным, ахирәт. Концертта күп конкурслар лауреаты Булат Нәҗипов һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рәшит Вахапов исемендәге фестивальнең алтын беләзек иясе Рисәнә Мустафинаның катнашуы үзгә бер ям өстәде. Көмешкүл авыл җирлеге башлыгы Илгизәр Сәләхетдинов концертка тормыш иптәше Көмешкүл төп мәктәбенең тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Гөлзия ханым белән бергәләп килгән. Бүген безнең авыл җирлегендә Собадан килгән кунакларыбыз бар. Соба телевидениесе. Аларның килүенә без бик шат. Халык та бик күп җыелды, Аллага шөкер. Менә хәзерге вакытта концерт бара. Халык бик канәгать, шундый матур концерт белән килүләренә безгә бик зур рәхмәт. Чөнки җанлы аралашу һәрвакыт кирәк. Бүген көндә бигрәк тә кешеләр инде күбрәк телефон, телевидение утырганда менә шулай безне чакырып, бергә очраштырып аралаштырган өчен бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Искиткеч концерт. Барысына да бик зур рәхмәт. Гел шулай аралашып, бергә яшәргә насип булсын. Җирлек башлыгы изге теләкләрен сәхнә түреннән дә яңгыратты. Чыннан да бик зур рәхмәт сезгә, шундый матур итеп безгә бәйрәм оештырдыгыз. Сезгә саулык, сәламәтлек, эшегездә зур уңышлар, ишан сау яшәргә язсын. Дөньяларыбыз инде тынычлансын. Бүген вакытта хезмәттә булган якләребез ишан сау, әниләре, семьялары янына әйләнеп кайтсыннар. Бары тик изгелеклектә калыйк. Концертыбызны туры эфирда ВКонтакте социаль шелтәре аша 4500 кеше карады. Күңелле мизгелләргә бай булган әлеге очрашудан без алга таба эшләргә дәрт, илһам алып кайттык. Узган атнада Байлар сабасы колхоз урамы 12-нче йорт адресы буенча Раша мебель кибетләр шелтәре 7-нче филиалын ачты. Бу көндә сатып алучыларга бай концерт программасы, ташламалар, бәйрәм табыны тәкъдим ителде. Безнең чираттагы сюжет реклама хукукында урын алачак. Bugün canım sobalara, kalkosaya unikilerge, verir şuşunda divanlar alırsan, 15% olur sizlerge. Кибетләрнең мондый грандиоз ачылышы Саубар районында сирәк күренеш. Раша мебель кибетләр шелтәре район халкының күңелен күрергә танылган җырчылар Алмаз Мирзаянов белән Зөлфирә Шайдуллинаны чакырган. Baş eğlense de eğlensin. Şeyler güzler var sabırlaşa, tüysüyü bizden gitmesin. Рәхәтләнеп җырларыбыз белән сезне сөендерәбез бүген. Инде менә бу кибетне чын күңелдән котлыйбыз. Матур ачылышы белән бик күп яхшыдан яхшы клиентлар булсын, акчаларыгыз күп булсын. Инде менә бу кибетнең мебельләре дә бик күп булсын. Сайлау, выбор күп булсын. Илсия Бәдретдинова әйтмешли, сезгә агып торса, безгә тамып торыр.
Кибет хуҗасы Рафис Шарафиев җиһаз сатып алуның нишкәлекләре, аның сыйфаты нинди булырга тиешлеге хакында сөйләде. Бу кибеттә очсызлы түгел, сыйфатлы җиһаз сатыла. Төп басымны матрас сатып алуга ясап, киңәшләрен җиткерде. Бер суткага 8 сәгатен җыклыйбыз. Менә шуңа күрә матрас яхшы булырга тиеш. Җыкы туймаса көн бузылды дигәнсез, шулай бит, менә көн бармый. Шуңа күрә әйбәтләп җыклар өчен әйбәт матрас кирәк. Обязательно әйбәтен карагыз кирәк. Тегәй, карават кысылган жата инде ул җыклар менән дип анда караш булырга тиеш түгел матрас сайлаганда. Матрас сайлаганда әйтте утырып кына карамагыз, диме? Матраска ятып карагыз. Обязательно ятып. Матрасда бит сез утырып яшамыйсыз, анда ятып яшисез. Бина эчендәге зауык, матурлык кирүгә үк үзенә гашык итеп, барысында үзеңдә булдырасы килү теләген уята. Берәүләр киләчәктә алачак җиһазын карап куйса, икенчеләр көнендә үк товар белән кайтып китте. Бүген менә Раша мебельнең ачылышына килдек. Безнең матрас кызыксындырадыр. Менә мебельләр бик күп, күзләр чагыла. Узын гомерле булсын ия бу мебель. Нибез исән сау эшләп китсен. Безгә бик ошады, бик әйбәт аңлаттылар. Бу мебельләр турында. Безнең кызыксындырган вопрос үзебезне тынычландырдык. Матрас турында булган ия безнең атаписка матрас бик әйбәт аңлаттылар. Бик күләмле. Бик ошады. Тагын нәрсәләр алырга исәп? Киләчәктә менә прихожий карыйсыбыз килә үзебезгә. Спальня канета карыйсыбыз килә. Аларны күребез дип шунабыз. Мен шушы урамда торам, колхоз урамында. Бу кибетнең ачылуына бик шат инде. Исән сау кадәрсез яшәргә насыйп булсын. Үзләренә дә шундый игелекле хезмәт күрсәткән өчен саулык сәламәтлек бирсен Аллаһ Тәгалә. Һәр вакытсына шушны эшләгән кешеләргә исән имен. Бу кибет бик ошады. Бу кибет бик ошады. Бәяләре дә тешләрлек түгел икән әйбәт. Карап йөрдек, бик матур, ошый игелекле кибетләр булып, тагыла шулай матур итеп, яңа кибетләр ачылырга янып булсын. Раша мебель исеме кызгылт сары төс халыкның тавыш бирү юлы белән барлыкка килгән. Мебель кибетләрен районнарда, һәрбер районда ачырга булдык та. И аңа мин конкурс игълан иттем, кем ничек итеп исем бирә. Төрлечә исем бирделәр, и миңа больше всего ошады. Раша мебель. Раша. Ну, я телтебендә кешенең тоже теге телевизорда карап инде наша Раша дип, Раша инде Россия дигән сүз. Ну, аның төп мәгънәсе бер Рафис Шарафиев сүзеннән алынган. Икешәр хәреф, һәрбер фамилиядан, исемнән шулай удачны килеп чыкты. И шуңа күрә шул исем белән калды. Раша мебель дип. Ну, оранжевый төс булуы инде оранжевый күренеп торсын дип инде. Яшерен батырын түгел, чтоб күзгә чалынып торсын. Чөнки бездә хәзер бөтен нәрсә яшелгә буяла башлады мөселман төсе дип инде. Ну, уйланган имен, ну, һаман бөтен нәрсә яшел булып бетмәй инде, шуңа күрә пускай по-другому булсын дип, үзгәчә булсын дип оранжевый шул төсне алырга булдык. Кухня, йокы, балалар бүлмәсе гарнитурлары, прихожийлар, йомшак мебель, шкафлар, өстәл, урындыклар, ортопед матрас һәм мендәрләр бу кибеттә йортка кирәкле бөтен төр мебель дә бар. Өлкәннәргә иң ошаганы диван, караватлар. Диван бик матур, бердән бик матур зауыклы, моның материалы бик матур, үзе кирлек, үзе бик матур. Менә губка түгел. Наверное, утыргычы бик уңайлы, йомшак. Бәясе дә кыйбат түгел. Юк, сүздә юк. Бәясе кыйбат түгел, 18400-гә. Әле бит ничәдер чисто хәлле скидка ясыйбыз диделәр. 15% диделәр. Менә миңа кергәндә шулай дип әйттеләр. Кеше килеп ала, әгәр дә ул миннән арзанлы начар әйбер ала икән, ул шуны начар дип сөйләячәк. Лучше мин яхшы әйберне, пускай ул даже кыйбатрак булсын. Уларның алганда кала ул дигән татар халкында мәкаль бар, име? Яхшыны алып шунда җыклый икән ул, аннан соң уларны мактый башкаларга да килеп. И уныта ул шул вакытта түләгән акчасын, түләгән вакытта гына әйбер кыйбат шикелле. Эшләү дәверендә иң сыналган, сыйфатлы, ышанычлы мебель фабрикалары гына калган. Алар арасында СВ мебель иң популяры. Шушы СВ мебель Пенза фабрикасы без белән 15 ел почти эшлибез. Алар безне үзеннән зәвыклы булуы белән дә, һәм дә сыйфатлы булуы белән дә канәгатьләндерделәр.
Жиһазны каталог аша заказ биреп кайтарту мөмкинлеге дә бар. Кибет рекордлы тизлек белән эшләүне өстен куя. График нигезендә 3 хатын-кыз сатып алучыларга хезмәт күрсәтәчәк. Иң беренче чиратта алар үз эшенең остасы, дизайнер булырга, кеше психологиясын аңлый белергә тиеш. Раша мебельгә персонал шушы таләпләр буенча алына. Хөрмәтле кардәшләр, кемнәр ишетә, Саба халкыма, Күкмарама, Арчама ул, Теләчеме. Сезнең барыгызны да, бигрәк тә хатын-кызларны узып киткән бәйрәмнәрегез белән котлыйм. Сезгә исәнлек, саулык, бәхет, шатлык телим. Мебель ул тормышта кыйбатлык буенча 3нче урында тора сатып алу буенча. Беренче урында недвижимость, икенче урында машина булса, 3нче урында мебель. Сез безнең кибетләргә килеп үзегезгә шатлык таба алсагыз. Менә ул сезнең игездә тора, кайтып, рәхәтләнеп, шул мебельгә утырып, жатып, безне искә төшереп, тагын килеп, күршеләрегезгә әйтеп, пожалуйста, менә шулай иттереп, бергә-бергә яшик, даже мебель кирәк булмаганда да кибетләргә килегез, сезнең монда обязательно настроениегызларыгыз күтәрелер. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Тапшыруыбызны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Сезнең тормышта бары тик яхшы яңалыклар гына булсын.